Әміне хәзір сүзні біз Оренбург өлкәсіне искә алдық. Оренбургта безнең Ак калфак җитәкчесе булып, хатын-кызлар оешмасы җитәкчесе булып, Оренбург шәлләре оешманың генераль директоры Альбина эшли башлады. Һәм бик актив эшчәнлек башланып китте анда. Менә Альбина, ул безгә Оренбург җирлегендә балаларны һөнәрчелеккә өйрәтү. Нәкъ алар шуңа басым ясый башладылар. Балалардан башлау, ул һөнәрне балаларга биреп калдыру. Безнең төп эшләребезнең берсе булып тора идегез. Хәерле көн, хөрмәтле президиум, Ринат Җанварович, кадерле рәис. Хөрмәтле милләттәшләр, сезгә Оренбург җирлегеннән Оренбург татарларының кайнар сәламын алып килдек. Оренбург өлкәсенең Ак калфак хатын-кызлар оешмасының үзенең актив эшчәнлеген 16 еллардан башлады. Бүгенге көндә исә эш төрле юнәлештә бара, шул юнәлешләрнең берсе Оренбург җирлегендә элек килгән чын татар һөнәрчелеген, шәл бәйләү һөнәрчелеген саклау һәм яшь буынга тәкъдим итү, өйрәтү. Еллар үтә, әмма бу кәсеп белән шөгыльләнү бүгенге халыкның көнкүренеш чарасы булып тора. Һөнәрленең улы алтын, һөнәрле кеше бай кеше дип юкка гына әйтмәгәннәр. Бүгенге тормыш дәрәҗәсе кешенең тырыш хезмәт җимеше. Хезмәт ул кешене туйдыручы да, киендерүче дә. Яшь буын һөнәри эшчәнлектә ярдәмгә мохтаҗ. Бүгенге компьютер артыннан тормаган, гаджетлар кулыннан төшермәгән замана кызларының кул эшенә ничек өйрәтелә? Балаларга бу һөнәрне яшәп чыганнарга булуын аңлату, уйланырга, эзләнергә, үз алдарына максат куеп яшәргә өйрәтүне күз алдына алдык та, күз алдында тотып, biz эшкә керештек. Бүгенге көндә эшебезне нәрсәдән башладык соң? Иң элек кызларны шәл бәйләргә өйрәтү өчен түгәрәкләр ачкан идек, бүгенге көнне Сакмар районы, Татарбар қаласы һәм Сарыташ районы Рәдүт авылында мәктәпләрендә шәл бәйләү сыйныфлары булдырды. Балаларның яшьләре дә төрле. Мәсәлән, Татарбар қаласында 10 яшьтән алып 14 яшькә кадәр, Рәдүт авылында 7 яшьтән алып безнең барлыгы бергә 42 бала укый. Аларның хәтта 2 малай да бар. Бу малайларны кызыксындыру белү безнең үзебезнең дә бәләкәй генә җиңүлек дип уйлыйм. Сорасам, син нишләп шәл бәйләргә килгәнсең, малайдан сорасам, минем әтием шәл бәйләде. Мин нишләп бәйләмәскә тиеште? Менә шулай әйтәләр, беләсезме? Бездә шул сыйныф атнасына 6 сәгать эшли. Аларны укытыр өчен эшкә иң яхшы укытучыларны алыр. Осталарга хезмәт хакын түләүне Оренбург шәһәр предприятиесе үз алдына алыр, үз өстенә алыр. Балалар өчен эш кораллары, ашчыклар, дораклар, әйләнәләр бирдек, шима белән тәэмин итеп торабыз үзебез. Бу сыйныфта балалар һөнәрнең бөтен процессына өйрәнәләр. Үз куллары белән башта мамыкны юалар, тарыйлар, үзләре ирләп, иеп ясап кына, аннары гына миллиметрлы кәгазьгә рәсем төшеп бәйли башлыйлар. Атаклы шәл бәйләүчеләрне чакырып, мастер-класслар уздырабыз. Алар балаларны кызыксындыру максатыннан үзләренең тормыш юлларын, ничек шәл бәйләүләрне өйрәнүен шуларны сөйләр башлап, аннан соң яңа рәсемнәр өйрәтеп, эшне ташып башлыйлар. Оренбург шәһәр предприятиесенең дебет эшкәртү цехына экскурсия алып барабыз. Анда балалар үз куллары белән дебетне итеп, юып, буярга өйрәнеп кайталар. Шимал эшкәртүнең яңа ысуллары белән танышалар. Машина белән җип эрләргә өйрәнәләр. Сыйныфка килгәндә әле балалар энә дә тота белмиләр, инде бүгенгесе көнне шәлнең каймаларын уж бәйлиләр. Авылларда Оренбург җирлегенең Ак калфак бүлекчә җитәкчеләре шушы һөнәрне популярлаштыру максатыннан чыгып, балалар өчен шәл бәйләдем, шәлем түгәрәк түгел дигән бәйге уздыра башлыйлар, аларны традициягә керттеләр. Беренче булып бәйрәмне Переволодск районы 1-нче Зубачи авылы уздырды. Менә мин үзем Ассоциация народных художественных промыслов России оешмасының әгъзасы буларак иң сәләтле балаларны Мәскәүгә молодые дарования конкурсына алып барам. Алар бер санатында булдырам. Планда яң уку елы башлану белән тагын шундый сыйныфлар ачу. Без әлеге эшебез белән бик канәгать. Чөнки бернигә карамастан эш куарлар гаять мөһим бурычны үти.
Татар авылы саклануга үз өлешен кертәләр. Мамык шәлләр исә нык җепләр кебек сала тормышын бәйләп тора. Таралмасын өчен. Оренбург өлкәсенең горурлыгы булган шушы тармак хезмәткәрләренең бу төп теләге. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт.